нәрселер ипиге генә дип чыккан иктебез. Хәзер ипи алдык. Менә al ipі, qara ipі, менә бу корзинканы 199-да 99 тиын булган мала. Мен тегенде 99 дигән җиргә куелган җирдән алдым. 199-да 99 җиренә бөтен кечерәк икенче корзинаны куйганнар. Мен алданып кайттым. Мысы 99-лы җиренә куелган. Тегесе нигә куелган? Менә кибеттәге шулай алдылар. Тегесе 199-га куелган, 99 сумлыгы корзин. Мен де юн deyip, мысы 99, зурда юн deyip алып кайттым. Мен де яра хайырлы булсын. Менә шулай кибетте шундай бәяләр шулай иттерәләр. Менә мысы тоже восточный, менә бу 29-да 99 җиренә куелган. Кайтсам 40 сум да 99 тиен. Вот. Менә шулай иттереп куйган җирендәге бәяләр дөрес туры килми. Менә азыкларга үзләре шулай куямы, буртап куялармы? Менә сет туры килде, нормально. Маса инде оливковый подсолнечныйга, мен моны оливковый дип торам. Әзгенә добавление оливковый белән добавляться ителгән подсолнечный масло. Вот эчәргә дип алдым инде мен. Бу просто кашык белән. И чыккан казитны кушарга дип, менә 2 килога якын 914 сумга 470 сумнан кабырга алып кайттык инде. Менә казиты белән бергә кушарга. Хәзер элек яшьчәкне балалар белән торганда буты белән алайык. Хәзер инде алмыйбыз. Менә шулай гына алабыз. Итого монда туздырып кайттык. Түгел инде, алып кайттык. 669, скидка белән 604 и 914 и масы ит. Тәмләп ашарга ясын. Менә шулай иттереп без һавада сулап кайттык, әйберләр дә алып кайттык. Әйбәт булды.